Ут күршеләр Башкортостанда иҗат иткән язучыларның әсәрләрен рус теленә тәрҗемә итү буенча конкурс шулай дип атала, ул республикалы яңарак старт алды. Һаумыгыз эфирда интервью, студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстан язучылар союзы рәисе Айгиз Баймөхәмәтов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Айгиз Гыйззәтов шулай итеп, ут күршеләр конкурсы старт алды. Ентекләбрәк бу конкурс турында талаптар нинди эшләр кабул ителә? Әсәрнең күп проекттың исеме үк әйтеп тора, ут күршеләр дип. Бездә бик нык актуаль мәсьәлә тора. Бездә генә түгел, милли республикаларда язучылар өчен уларның әсәрләре күпчелек үз туган телендә иҗат ителгән әсәрләр рус теленә тәрҗемә ителмәү аркаһында башка киңрәк даирәгә сыга алмый. Шуны безнең милли әдәбиятты киңрәк таныту өчен язучыларның әсәрләрен Рәсәй даирәһенә, унан да ситтәрәк сыгару өчен ошондай проектты буйымга ашырабыз. Ул республика башлыгы гранттар фонды ярдәмендә буйымга ашырыла. Һәм уның төп мәгънәһе шунда. Әле менә конкурс игълан ителде. 2 ай буена әсәрләр кабул итәбез. Тәрҗемәчеләрдән үзектәрен инде. Һәм 5 номинациялар еңүче билдәләнсәк. Тәүгеһе классик әсәр, ягъни безнең әдәбиятыбызның классик өлгеһе булып киткән әсәр. Төп шарттар улар быгаса рус теленә тәрҗемә ителмәскә тиеш. Икенчесе күләмле проза, ягъни роман, повесть, өченчесе бәләкәй проза, хикәяләр, эсселар, шигърият һәм балалар өчен әдәбият. Һәрбер номинациялар бер еңүче билдәле булачак һәм биреләсәк вакыт тәрҗемәсегә Мәскәүдән һәм башка калалардан тәрҗемәчеләрдә лә ялеп итәсәк, улар ярдәм итәсәктәр консультацион җәһәттән һәм инде гыйнвар айдарына тәрҗемә итеп бетеп, мартка тиклем 5 китап сыгарга тиеш рус телендә. Һәм алар безнең республика халкына таратылачак. Буны тәрҗемәчеләр тәйнеге ул сынапта берни тиклем туктап калгайны, ул эш тәрҗемә итү, улар әлеге вакытта һөнәри кимәлдә буны шундый тәрҗемә иткән тәрҗемәчеләр итәрлекме республикаларда бармы? Тәрҗемәчеләр бар, менә без былтыр да тәрҗемәчеләр конкурсы оештыргайнык. Ул хатта теге һәвәскәр тәрҗемәчеләр дә бик күп. Мәсәлән, университетта укыган кешеләр дә тәрҗемә иткән кешеләр бар. Журналистика өлкәһендә эшләгән тәрҗемәчеләр. Әлбәттә, аларның теге камиллашуу җәһәтеннән аларга остарыга кайберләр бар. Мәскәүдә укып кайткан тәрҗемәчеләр. Әмма уларның хезмәте бик теге кемдер тәрҗемә итү ихтимал китапта. Әмма ул сыкмагас озак еллар әгәр кәштәгә эшләү бөтенләй кылып торышы. Улар өчен кызык та түгел. Әмма ошо безнең проектыбыз тәрҗемәчеләрне бик нык дәртләндерер дип ышанабыз, чөнки былтыр да конкурста оештыргайнык. Тәрҗемәчеләр конкурсы Рәсәйдән һәм чит илдән хатта бик күп китаптар сыкты. Мәсәлән, шул яңарак кына Рәшит Назаровның быгаса рус телендә сыкмаган китабы 2 телдә сыкты бит инде, рус телендә һәм китап байрамында күрдек. Китап байрамында президентның исем туе булды. Моны уның да күп өлешен безнең былтыр тәрҗемәчеләр конкурсында Рәсәйнең башка калаһыннан тәрҗемәсе бик матур дип тәрҗемә итте. Безнең милли әдәбиятыбызны киңрәк даирәгә танытабыз дисәк, ошондай проекттар бик кирәк. Әлбәттә. Буна тагын да шундый проекттарның, күләмле проекттарның бере ул заман авазы булды конкурсы. Инде ул мөгаен тормышка ашырыла дип әйтсәк була. Ул да былтырдан башлап безнең тормышка ашырылган. Ул да гранттар фонды ярдәмендә тормышка ашырылды. Анда еңүчеләргә приз фонды 1,2 миллион булды. Һәм шуның һөҗүмтәһендә без 10 иң яхшы патриотик әсәрдә билдәләнек. Һәм ул еңүчеләргә сертификат тапшырылып, шул китаптар булып һәр язучының авторының китаптары сыкты. Әлеге көндә бөтәһлә сыгып бетеп килә тиерлек, күп авторларның китапларын кулдарына алдылар. Ул да менә безнең илдә барган хәлләргә карата безнең яугирләрнең рухын күтәрү өчен, илһөярлекте арттыру өчен халыкта шул җәһәттән буйымга ашырылган бу проект һәм мин ул үзенең максатларына ирешә алгандыр дип ышанам. Китаптар әле дөнья күрә башладымы? Дөнья күрде, менә әле рус телендә Александр Хватковның китабы сыкты, Лариса Абдуллинаныкы. Улар беренче урын алган шикелле. Әйе, Зөһрә Котлыгилдинаныкы ошо көндәрдә менә сыгырга тиеш китабы, Миләүшә Каһарманова, Гүзәл Сиддыйкова һәм башка бик күп язучыларның китаплары тидән бит күрәсәк. Гомумән буны бер ел эчендә дип әйтсәк тә була, язучылар союзының ошондай зур 2 күләмле конкурс игълан итүе. Ул ничек нимәгә бәйле шулай мөмкин булды? Беренчедән
Без әлбиттә һуңгы елларда республикабызда әдәбиятка нык игътибар бүлүен тоябыз, ул ысынлап та шулай. Республика башлыгына һәр вакыт рәхмәтлебез Ради Фәрит улына, чөнки ул менә язучыларның тормышына, әдәбият тормышына һәм гомумән мәдәнияткә зур игътибар бүлә. Бу ысын күңелдән әйтелгән һүзләр. Без беләбез, менә 2 ел дәвамында республиканы Рәсәйдә гөрләтеп безнең Китап байрам фестивале үтте бит инде. Ул бүгенге көндә Рәсәйнең башка төбәкләрендә булмаган мәдәни әдәби сара һәм безнең дөресен әйткәндә башка төбәктәге каләмдәшләребез бераз көнләшеп тә карайлар. Без буныңнан бәхетлебез, чөнки әдәбиятты күтәрмәенсә без туган телдә лә хаклап кала алмыйбыз. Бу яһәттән гранттар фонды бик яхшы эшләй, төрле матур проектларга тормышка ашыра. Без инде үзебезнең булган идеяларыбызны тәкъдим итәбез һәм улар хуплау тапкас, безнең өчен бик шатлыклы. Әйткәндә, бына ошо Китап байрамы сараһы үткән вакытта бер игълан булгайны. Республика Рәсәйнең иң күп укыган төбәкләре исемлегендә һәм бына гомумән Рәсәй үзе касандыр СССР заманында иң күп укыган ил булып танылгайны. Бүген бына ошо статусты кайтара алабызмы? Бүген китап укучылар шулай ук Рәсәйдә иң күп китап укучы ил дип таныта аламы? Безнең Рәсәйдә ундай мөмкинчелекләр бар. Һәм һуңгы елларда ысынлап та китапка игътибар ил күләмендә артты. Әйтергә кирәк, менә ошо көндәрдә Рәсәй язучылар союзы бик зур язучылар өчен конкурс игълан итте. Аның приз фонды 18 миллион һум. Бындай ил күләмендә безнең әдәбиятка игътибары булганын хәтерләмәйм. Ул шулай патриотик әсәрләргә кагылышлы шикелле. Төрле юнәлештәге, әлбиттә патриотик әсәрләргә лә өстенлек бирелә. Һәм Башкортстанды без иң укылган регион дип әйтә алабыз, чөнки ысынлап та игътибар бик зур. Менә 770 меңдән ашу быел кеше Китап байрамында катнашты. Тәүге елдан караганда ла күбрәк. Һәм 60 меңдән артык китап сатып алынган үз көн эчендә генә. Ул әлбиттә кешенең әдәбиятка мохтаҗ булуы, кызыксынуы булуы турында һөйләй. Әйткәндәй, бына хәзер китап нәшрияты ул үзәк урамнарга якынайды, хәтта үзәк урамның үзендә урнашты, Ленин урамында. Бына ошо саралар ул нитеклем булышлык итә башкорт язучыларының, гомумән туган телдә иҗат итә язучыларның иҗатын популярлаштыруда. Беренчедән, безнең бар, дөресен әйткәндә, Рәсәйдә бик күп милли республикаларда китап чыгару кискен тора. Кайһы бер регионнарда бөтенләй бөтерелгән дип әйтергә лә була, чөнки ысынлап та шулай. Без монда булу мөмкин дип күз алдына ла китерә алмыйбыз. Монда күз алдына килтерү мөмкин дә түгел. Башкортстанда туган телдә, Башкортстанда яшәгән халыкларның телләрендә китаптар сыга, Аллага шөкер, дәүләт тарафыннан. Һәм шуны әйтергә кирәк, безнең Башкортстандагы китап нәшрияты Зәйнәп Биишева исемендәге милли республикалар арасында иң күп финансланган нәшрият. Ягъни дәүләт тарафыннан китаптар сыгару өчен иң күп игътибар финанс ягыннан бүленә безнең китап нәшриятына. Шуга ла безнең бик күп матур том китаптар сыгару мөмкинлеге бар. Балалар өчен, укучылар өчен, олы яшьтәгеләр өчен туган телдә хаклап калуның бу да үзе бер сараһы инде. Менә финанслау дип әйтү ул шунда абстракт күренеш, әгәр дә конкрет бер мисал, бер китап мисалында һөйләһәк, мәсәлән, мин сезгә бер мисал әйтәм. Халык итендә һәм конкретно әйткәндә ярата бит инде. Мәсәлән, бер язучының китабы, классик язучы булһынмы, бүген язучы булһынмы, бер китабын сыгару уртаса калын тышлы китап тора 700 мең һум. Бер китап. Бер китапты сыгару. Һәм бер китап 700 мең һум тора. Әйе. Юк, бер дана түгел, бер язучының китабы 1000 тираж белән сыгару. Һәм шуны сыккас, бездә магазиннарда сатылалар уртаса хактары китаптың. Иң кыйммәте 400 һум. 400 һум, ягъни бер китаптың бер данаһының гына хакы 700 һум булһа, улар магазинда, безнең дәүләт магазинда сатыла иң кыйммәте 300 һум, 400 һум. Ягъни дәүләт шул аксаның сыгымдарын каплай. Халык үз телендә китапты сатып алган өчен. Моны әлбәттә бөтен кешеләр дә аны белеп бетмәйдер дә, әмма шундай сараның кабул ителүе ул әлбәттә безнең әдәбиятты хәстәрләү, безнең туган телде хәстәрләү. Моны шуннан килә. Язучы, мәсәлән, нисек кенә матур язмаһын, шәп язмаһын, бигрәк тә туган телдә, ул тиклем 700 мең акса табып, ул бер нисек тә китап сыгара алмый. Кайдан тапһын кеше шул хәтта аксаны?
Безнең дәүләт республикала шундай система булдырылган икән, хаклана икән, был яһәттән без үзебезнең рәхмәтле булырга тиешбез республика итәкчелегенә, хөкүмәтебезгә һәм ошуны һәрвакыт хаклап килгән әдәбиятта аңлаган кешеләргә. Укучыларга һәм Укучыларга ла зур рәхмәт. Әйткәндә, бына язучының иҗатын нимә популярлаштыра әлеге вакытта? Очрашулар, шул ук Ленин урамы 26-нчы йорттагы очрашулар, я булмаһа китапханаларга, китапхана төндәре һәм башкаһа китап байрамы нимәләр популярлаштыра? Барыһы менә һәдимен очрашуда, эфирда улар да язучылар да популярлаштыра бит инде. Әлбәттә, очрашулар бик кирәк. Без ел буена язучылар районнарда бик күп очрашулар үтәләр. Сәфәрдәр, халык белән очрашу ул матур йолага әверелгән. Бұл әлбәттә безнең әдәбиятты популярлаштыруга мөмкинчелек бирә. Чөнки язучыны күргәндән һуң укучының уга карата игътибары бермә-бер арта. Әмәлләрне әле. Моны масштаблы саралар да әлбәттә шул ук китап байрамының төп максатының бере китап укуга игътибар арттыру, язучыларны күбрәк таныту. Мин уйлыйм, бұл проекттар үзенең максатына иреште дип. Интернет? Интернетта әлбәттә. Интернетты матур итеп куллансаң, уның да файдаһы бик күп. Мәсәлән, кушымталар, шулай электрон китапханалар, бына был яһәттән әле был платформа безнең башкорт язучыларының яуланганмы дип әйтәйек. Электрон китап, мин уйлыйм, киләсәктә моны безгә күбрәк игътибарды теге бер юлы бөтен эште алһаң, сифаты насар булу ихтимал. Киләсәктә әлбәттә электрон китаптар булдыру, аудио китаптар булдыру яһәтендә безгә нык эшләр кирәк. Әлбәттә бар улар, әмма улар итәрлек кимәлдә түгел. Бұл инде яшь иҗатчыларның бурысы дип әйтергә дә мөмкиндер, шулай бит. Әйе. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙгә, иҗади уңыштар теләйбеҙ һеҙгә. Һау булығыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан Йолдоҙсылар союзы рәйесе Айгиз Баймөхәмәтов менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.